Тапшыруны дәвам итеп экраннар алдына Иске Кулатка районы Бахтиевка авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Хайрова Зәйнәп Хөсәен кызын чакырып алабыз. Бүген 1 апрель көнне ул үзенең 75 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онтылмаслык гомер тантанасы белән ихластан аны Югары Терешка авылыннан кызы Рәмзия, тормыш иптәше Фәрит, оныклары Алсу һәм Амина, Кузнецк шәһәреннән улы Рафаил, тормыш иптәше Алия, оныклары Надия һәм Илсур, Бахтиевка авылыннан улы Фархат, тормыш иптәше Юлия, оныгы Залия кытлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Гомер агышын бер нәрсәдә туктата алмый. Ләкин кеше гомерен матур, әһәмиятле эшләре бәяли һәм гомерлеккә калдыра. Газиз кешеләребезнең гомер юлы сикәлтәләрсез, җиңел генә үтмәгән. Гаиләдә туган балаларны авыр 90-нчы елларда тәрбияләп үстереп, алар белем бирергә дә көч һәм теләк тапканнар. Без аларга бик зур рәхмәтле булып яшибез. Гомере буе әтияни сынауларны да нык көч, зур ышаныч белән җиңеп яши белделәр. Хезмәтне дә сөеп, җиренә җиткереп башкардылар. Советлар чоры динсез заманага эләксәләр дә, алар әткәй белән икесе дә динебезне куәтләп, саклап яшәүче кешеләр булып калдылар. Кызганычка каршы, ярты җаныбыз, әткәебез 2004 елда вафат булды. Барыбызга да аны югалту олы кайгыга әверелде. Озак еллар муллалык вазифасын үтәп килде ул авылда. Хәзер шулай ук әниебез бар авылдашларына маяк булып, абыстай буларак санала. Намазларын калдырмыйча, кушканны үтәп, матур картлык кичерә. Картлык иленә кердем дип, ул барыбер тик торырга ашыкмый. Бакчасында күп төрле яшелчә, җиләк-җимеш, күз явын алырдай чәчкәләр дә үстерә. Өстәвенә ул кушкортта, мал туарда асрый. Яраткан кешебез, күңелең яхшылык, изгелек белән тулган, матур күзләрең шәфкатьлелек нуры сибәләр. Йортыбызның нуры, тормышыбызның таянышы, иң зур шатлыгыбыз, бәхетебез, горурлыгыбыз син. Еллар үткән саен күңел һаман да әле синең назыңа омтыла. Синең барлыгын, җылысын тоеп, яшәүгә безгә көч бирә. Кадерле, газиз әниебез, олы гомер бәйрәмең белән чын күңелдән котлыйбыз. Киләчәктә дә исән сау булып, газиз балаларыңа, туганнарыңа терәк, ышаныч булып, тынычлыкта яшәргә насыйп итсен. Котлы булсын, әни, 75 яшең. Озак яшә, бул син бәхетле. Яныбызда син булганда гына өебез нурлы, барыбыз бәхетле. Сиңа булган теләк, рәхмәтләрне бездән, әни, кабул ит әле. Озак еллар безне сөендереп, гомер йомгагыңны сүт әле. Төрле чакны күргәнсеңдер, әни, йөрәгеңдә күптер яра да. Киңәшчебез, терәгебез булып, озак яшә безнең арада. Хөрмәтле Зәйнәп Хөсәеновна, юбилей тантанагыз мубарәк булсын. Алда бала оныкларыгызның бәхетен татып яшәргә насыйп итсен. Хәзерге җырны кабул итеп алыгыз. Кайттык, әни, бик сагынып синең яныңа. Рәхмәтләренең шиге булмас төсле, баш иябез синең карашыңда, баш иябез синең каршыңда. Гомер йомгагыңны сүтсәң әгәр, күпме хәтирәләр ачыла, шиксез изгелекләр, сабырлыклар, барысы сыйган синең җаныңа. Гомер йомгагыңны сүтсәң әгәр, күпме хәтирәләр ачыла, шиксез изгелекләр, сабырлыклар, барысы сыйган синең җаныңа. Аккош юлы кебек ак
жазма шашасын көпме таты саңада изіге болды пак болды изіге болды пак болды өмір йомғағыңны сөтсәң әңер көпме хаттирәлләр ашыла шексіз изгілікелер сабырлықлар барысы сыйған сенің жаныңа ақ көңілін ақ яулығын төсілі туған йұртқа хамын ұрсысын намазлығын әнке жәннәтлерге изіге юллар болып сузылсын изіге юллар болып сузылсын ғұмыр йылғағыңны сөтсәң әгер көпме хаттирәләр ашыла шексіз изгілекелер сабырлықлар барысы сыйған сенің жаныңа ғұмыр йымғағыңны сөтсәң әгер көпме хаттирәләр ашыла шексіз изгілекелер сабырлықлар барысы сыйған сенің жаныңа шексіз изгілекелер сабырлықлар барысы сыйған сенің жаныңа